Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху, мөхтәрәм хозурлы ва тамашачылары. Аллаһ Тәгаләнең сәламе, рәхмәте барчабызга ирешсә иде. Эфирда имамнан сарык тапшыру һәм бездә кунакта гаилә мәчете имам хатибы тапшыруыбызның даими кунагы инде бик күп сорауларга җавап тапкан һәм әле иншалла киләчәктә дә аның белән табырга без бик телибез. Рөстәм хәзрәт Хәйруллин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум ассалам. Рөстәм хәзрәт, безгә чыннан да бик күп сораулар килә, әмма әле сорауларны булары соңгылары түгел, шуңа күрә әйдәгез әле без тамашачыларыбызга безнең адресларында исләрне төшерик. Экраннарда күргән Хузур медиа Instagram сәхифәсенә яки узнаим у имама собачка huzur.ru электрон адресыбызга сорауларыгызны юллый аласыз. Без аларга иншалла шушы студиябызда хәзрәтләребез белән бергә җавап кайтарырга тырышырбыз. Беренче сораудан башлыйсым килә, менә буларак яңгырый. Ике яманның кечерәген сайла диләр. Әгәр чит илгә чыгу өчен виза алуның бер генә юлы булса, вәкиллектә сәфәрнең максаты турында ялганларга ярыймы? Гомумән, кайсы чиракларда алдаларга ярый һәм ярамый диелгән? Бик мөһим, бик актуаль сорау. Нәрсәдән, чөнки мин аны ике өлештән күрәм. Беренчесе сәфәр мәсьәләсе. Гомумән, әлбәттә, хәзерге давырда хатын, кыз, ир белән тигез дип правага да укый, машинага да утырган, әллә кайларга сәфәрләргә дә чыгарга мөмкин. Ләкин бар динебез. Бар динебез, кая безнең динебез әйтә, кашан сәфәр хатын кызга ярый, кашан сәфәр хатын кызга ярамый. Шунда ин беренчесе, әлбәттә, ул каядыр сәфәргә чыкканда үзе генә чыга алмый. Аны белән бергә мәхрәм булырга тиеш. Мәхрәм ул кем? Ул ират. Иң якын иратлардан, ягъни кемгә ул кияүгә чыга алмый, аның ире, мәсәлән, иң беренче ире белән шулай ук сорыйлар, хәзрәт, хаҗга җыенабыз, үзем генә барсам ярыймы? Менә бит бер төркем анда, җитәкче дә анда, төркем булса да, нәрсә булса да, сезне белән бергә ирегез булмаса, мәсәлән, абыегыз, улыгыз, кемдер менә ират, кем сезнең өчен җавап бирүче, кем сезне яклаучы, саклаучы, нитүче. Хәзер бит бөтен җирдә цивилизация бер кая тимиләр, нәрсәсез әкият сөйлисез. Бу әкият түгел, бу Аллаһ Тәгаләнең әмере. Чөнки шулук, мәсәлән, изге юлга, анда кемдер укырга барам дип визаны ала, кемдер хаҗга барам дип визаны ала, әгәр дә ки сезнең янда мәхрәм булмаса, бәлки бу укуның да бәрәкәте булмас. Бу хаҗын да Аллаһ Тәгалә кабул итмәс. Чөнки без Аллаһ Тәгалә биргән әмерен бузабыз. Бу беренчедән. Икенчедән, алдау мәсьәләсе. Алдарга гомумән җәмәгатьул муслимин катгый тыелган. Илля мәгәр кашан безнең галимнәребез, пәйгамбәребез әйтә һәм галимнәребез безгә аңлатып җиткерәләр, кайбер вакытта гына алдау рөхсәт ителә. Кашан, мәсәлән, ике дустыбыз вак сәбәп аркасында талаштылар, спорлаштылар, хәзер аралашмыйлар да, сөйләшмиләр дә, без беләбез, Расулыбыз саллаллаһу алейһи ва саллям нәрсә ди? 3 көннән күбрәккә араны өзәргә ярамый. Ярамый. Менә сезнең ашатан, хөрмәтле безнең караучылар, менә сез бит туганнарыгызны беләсез. Кисә сайын хәзер телефон, менә шушы телефон аша 3 көнгә бер булса да без шалтыратып хәлләрне белешик. Хәзрәт, ул бит миңа үзе шалтыратмый, шалтыратмасын. Сез шалтыраткач, савабы сезгә булыр. Хәзер бит теге видеозвоноклары да бар, нәрсәләр дә бар. Нитегез, менә 3 көнгә күбрәк араны үзәргә ярамый, гынах. Шуннан соң менә әгәр дә шушы ике дусны аны талашмасыннар дип, тату дус булсыннар дип, ул вакытта алдарга ярый. Мәсәлән, сезгә киләм дә каралы, менә бит ул бик теге катырак әйттем инде, дөрес әйтмәдем, нишләргә инде мин бит гаипле дип, үзенә шулай менә ашый бит ул, син анарга шуланма инде. Ярармы? Ярар. Аның янына да килеп, каралы, ул менә шулай катырак әйттем дип әйтә инде, бик үзенә ашый инде, ашуланма инде анарга. Менә икесендә теге алдаdım bit. Ләкин ул иншаллах хәерле алдау, Алла бирсә гынахы булмас. Бу беренчедән. Анда кайберләр шушы өлешкә, мәсәлән, хатыннарыбызны да кертәләр.
Qaya kun bo'yi yurding, shunda bir shashagin olib, mana shuni kun bo'yi senga deb izlagan edim. Qozon bo'ylab yurdim, Tatariston, Rossiya bo'ylab yurdim, mana senga shusha shashakni topir ishin, yo'tigi shokolad, boshqa narsadir. Mana anida xotin da anglay oldi bu bezobraziyami, lekin xayrli aldov onun ko'nglida ko'tarila Allohning rahmati bilan. Mana ul masala. Shunga ko'ra jamoat qay bir vaqtlardagina ruxsat etila, lekin o'zimizga foyda bo'lsin deb, menga viza bersinlar deb, menga pravo bersinlar deb, menga tan narsadir, ul vaqtda yaramay jamoat. Shunga ko'ra bek saqlanik, narsadan yaramay. Ana Rustam Hazrat aytmay, Huzur TV'da aytmay, ana Alloh taolo bizga aytay, onun barakati bo'lmas, foydasi bo'lmas. Mana Hazrat, siz qardoshlar arasında 2 kundan ortiq сөйләшмичә тору ярамый дип әйттегез. Менә ир белән хатын мәсьәләсендә без беләбез, ызгыш талашыз булмый. Менә алар да мәсәлән, Аллаһ сакласын, талаштылар ди, ызгыш талаш булды ди. Аларга ничә көн сөйләшмичә тору ярый? Bir kundan ko'proq yaramay, hatto qo'y bir g'alimlarimiz bir kunda bo'lmasin. Shunda o yuqlov masalasi, masalan, shuluq bir kravatda birga nindi talashu bo'lsa da, o'zlaridan nindi og'ir so'zlar aytsalarda, ayrim bo'lmalarga, ayrim kravatlarga yotmasinlar, birga yotsinlar. Chunki hatto gunohi bo'lirga mumkin, ikki oraga shayton kira, erinda hozir vasvasa ayta, xotinida vasvasa ayta. Alloh subhanahu va taolo har bir oilaga baxt barakat bersin. Oilalarda tavuş, ailelərdə zığı bulmasın idi ya Rabbi. Amin. Şulay bulsun. İndi şunday yaxşı tiləklərdən biz köşəbiz aldığı sırağa. Tabiblarının matur münasibətində irişu üçün operasiyaya qədər büləklər birirgə yarayma. Qayşaq bülək biri uğuşlu operasiyanın birdən-bir səbəbi olub görünə deyib yazarlar. Bülək biri məsələsi əlbəttə nindi şər bulmasın. Xatınğa bülək birəbizmi, tuğanımızğa bülək birəbizmi? Peyğəmbərimiz sallallahu əleyhi və səlləm nərsədi, bir-birəgizə büləklərin birigiz, onlar sizin orada məhəbbətini üstürədi. Məhəbbətini üstürədi. Şuna görə ol büləkni biri əlbəttə inşallah ziyanı bulmaz deyib ümitlənəbiz. Rabbimiz subhanahu wa ta'ala razı olsun. Lakin mənə sizin aşağı biz bir sıravın anlayırız. Qayan işığa, necə işığa. Şunda mənə şuşu tabiblarga, başqa mənə kimlər şuşu mənə bülək kerək deyib oturuşularga mənə Allah saqlasın. Rasulullah sallallahu əleyhi və səlləm aytırsa, "İnneməl a'malu binniyat." Əgər də siz şuşu büləkə ümid etib onu davalı operatsiya yasaysiz, boshqa narsa, ul vaqtda shusha ish için sizga savobı bulmay. Biz bilamiz, tabib ishi, o'qituvchi ishi ul big savobli. Big savobli ham yo'q, menga bo'lak kerak deb niyatlab o'tiru, ul savobin, ajrin yo'qqa chiqara, bitira. Alloh saqlasin. Bitini biz Alloh qarshida, tabiblarda Alloh qarshina bosar, shirlagan kishida Alloh qarshina bosar. Mana ul vaqtda inshaalloh durust etib javob berilib bo'lsin. Bo'lak beru, umuman bo'lak beru, ul sunnat amal, yaxshi amal, muhabbatni o'stiratirgan ish. Şundan da əgər də məsələn kişi özü tilab aldan uqallı mənə mənim sizə, siz məni inşallah Allah Teala tərəfindən mənə bilgilənən tabibim, sizdən davağa kildim deyəndə Allahdan şifa, sizdən dava deyəndə birsə əlbəttə bula. Amma şunda işraqlar da var, şulay yazğanları da var. Bülək almışa davalamırlar da deyən işraq var. Bu işraqda məsələn nindi kengəş verib bula? Бүтән больницаларгамы? Әллә инде юк менә монда гына мин барасым килә, әмма менә аның шундый тегел тел төбен аңлап була врачның бүләксез булмый икән монда дигән işрaqлар да бар. Андый нәрсәләргә ул вакытта. Гомумән дин буенча бар менә фарыз гамәл икегә бүленә. Бар фарзул айн, yani her kişiye farz bulgan. Namaz oku, urazat tutu, isen sağlıqını saqlav, fardul kifaye. Qaşan bir kişi onu ötəsə, başqalarına günah bulmaz. Başqalarına günah bulmaz. Məsələn, cinaza. Əgər də kişini cinazasız yumışa kömələr ikən, bütün məhəlləyə günah. Şunda bir kişi yuyub cinazasını oxuyur ikən, bir kişiyə də günah yox. Şuna görə mənə bizdən ümmətimizdə də yaxşı tabiblar, yaxşı oxutuşular bulu, ol da fardul kifaye. Fardul kifaya. Əgər də şək mənə şuşa en altın spesialist, onlardan yaxşıraq bir kim nitə almay ikən, siz onu özünüzə rişvət şəkilli qəbul etməyiz. Allah saqlasın. Siz özünüzə onu mənə tüləvli xizmət deyib qəbul etəyiz də, bismillah etib tapşırığız, əgər də mənə başqa yox ikən.
boshqa yo'q ekan. Mana tekin boshqa yo'q degach bir zo'r hazrat Sili ilk zamonda bir madrasa. Bu qaydir chet elda hem şunda şagirdler Kur'an o'qiylar, öğrenirler Allah'ın rahmeti bilen. Şuşa medrese var bir rizq jitmi. Şuşa medrese tiresinde birden bir fabrika var, Darüşşigaratırgan. Hem bu medresenin müdiri şul fabrikaga kelib, hocası bilen uchrashib, mana medrese rahim etib rizqqa bolalarga azrak yordam eta olmassizmi ekan? Bu mana sugib jibara siz mullalar deb bu ko'ngli tishib keta birinchi etajga kelib jetkach boshqa bir kim yo'q bit. Mana boshqa bir yordam etuvchi uyushma yo'q, nishlarga yangalan mana. Bu tan g'irraqani urishib sugib jibara. Bu tan osqa tishib bir kim yo'q bit yangadan qayta. Bu bitini tikri. Bu tikrini nitada sirtib oladi. Bu deminga bolalarga bir. Hem Allah Teala ul kişinin ko'nglin osha, hozirgi davrda ul eng kuchli madrasa va eng kuchli hafizlar shayxlar Allohning rahmati bilan. Shuning uchun agarda bunda bormi ekan, bo'lmay ekan, ko'ngilingizda tortmay ekan, boshqa yerin izlagiz, balki boshqa yerda xayrlar bo'lar. Chunki Alloh Teala aytadi, siz kutmagan yerdan men sizga eshiklarni ocharman, yordamlarini berarman. Munda endi siz mana aldaraq aytgan so'rov bo'yicha da aytib bo'la. Biz siz bilan yashib ketgan edik. Daru masalasida butun yerdan topib bo'lmasa, siz aytdingiz mana chet elga da chiqib bo'la bit, zakaz berib bo'la deb shuning kabagida inshaalloh izlansak, Alloh taolo yo'llarini topar. Biz o'sha so'rovga da javob topganmiz deb umidlanam, ham oldagi so'rovlarga ko'sham. Islomni qabul etgancha yasatilgan tatuirovkani bitirishga kerakmi yoki qoshlar tatuajin? Her narsa halga qarab, chunki islomga kirgan degan so'z ul menga ishonmay. Narsa chunki biz baribir bitini biz turmushdan musulmon, alhamdulillah, uning turida payg'ambarimiz da ayta, biz shunga ko'ra ul namoz o'qimadim, armiyada bo'ldim, shunda kolqilni yasadim, nishlarga deb ko'p yigitlarimiz Allohga shukr ona hozirgi davrda hal etib bo'lar ekan, uni nishaklar nitalar yo'qqa oralar agarda butunlay yo'q etib bo'lmay, inshaalloh qolsin, lekin ul bir gunohli aybir. Alloh saqlasin. Mana hozirgi yoshlar kimlar yosarg'atili, bu shaytonning qul qo'yu deb sanaladi. Ya'ni sizning istigizga shayton o'z qo'lini qo'ygan. Alloh saqlasin. Astagfirullah, bu meniki deb. Shunga ko'ra mana shunlardan qatlarga xayrlirak ham Alloh taolo mumkinlik bersin, yo'llarini ochsin. Albatta, o'zingiz yondirib, nishlatib, ul bek og'irta, siz mana shifoxonalarga, tabiblarga borasiz, murojaat etingiz, ular hal etib bitirarlar inshaalloh. Amin. Tatuirovka bo'yicha anglashildi. Hozir ikkinchi ilishi qoshlar tatuajin deganlar. Ya'ni masalan, qoshlarni qoshqa da shulay iz qoldiralar, qosh yo'lini deb aytganda. Ularni bitirga yarim deb so'rab beriladi. Ey miskin qizlar endi subhanallah jellimolarni nishlilar astagfirullah boshdan yilqib bitiralarda onlari umuman jamoat agarda ul shusha o'zimizning formasini o'zgartib, nitu ul tıyılgan. Ondan sonra yanganindir ko'rinish ketirib, mana shuluk nakolka formatında yasav ul da tıyılgan. Allah Teala saqlasin. Mana nishik Allah Teala sizga hurmatli qizlar, sizga nishik Allah bergan, siz en motorlar kerakmi o'zingizni o'zgartirga. Allah Teala bergan, shunga ko'ra shulay rahatlanib yashagiz. Allah saqlasin, gunohga bormangiz. Bunda yozilmasa da men o'zimdan da bir so'rab beraman endi. Qoshlarini endi ular yilqib ikkinchi onun üstünden tege sızık koyganlar iken qosh yulqov masalasida kira. Qosh yulqov dinimizda neydi hukmda? Ul yaramay. Agarda mana ul ko'zlaringizni yoba ekan, ham siz ko'ra olmaysiz, ul vaqtdagina netarga bo'ladi. Boshqa vaqtda uni tiyu yaramay. Aldagi so'rov, dengizdagi qaysi janliklarni oshirishga yaramay? Krevetka, qisla yoki medialarga qarash nindi deyilgan? Umuman bizning Hanafi mazhabında cemaat balık ruxsat etiladi. Agardaki balıktan tish, masalan, shuluk turli suvda bo'lsinmi ul, qirda bo'lsinmi ul, turli balakay janlik ekan, uni oshov bizda makruh deb to'yiladi. Masalan, Xitoyga borsangiz, bozorga chiqsangiz, endi alla narsalargina yo'q. Nima shuni oshinglar?
Шуны ашыйлар, безгә ул тыелган, мәкрух дип санала, Алла сакласын. Әйе, без ишетәбез, беләбез, мәсәлән, Шафии мазхабында ул рөхсәт ителгән. Шуңа күрә безгә ул сораулар менә сезнең ашаеш килә, хәзрәт, ярыймы, юкмы, ничекме, нәрсәме? Динебездә менә төрле фикерләр, безнең Ханафи мазхабы буенча ул макрух дип санала. Алдағы әлі тапшыруларда бұларға күбірәк қайтырбыз. Шулай, чөнки шыннан да ашау темасы ул беренче орында торадыр негізінен, чөнки иртә белән торабыз, чәй эчмичә яшәп китмибез, обед җиткәч тә тагын ашарга торабыз, кич тагын ашау дигәндә. Шуңа күрә иң шундый сорауларны күп тудыра торган тема ул ашау. Ә мин сезгә төшерәм, хөрмәтле тамашачыларыбыз, үзегезгә кызыксындырган сорауларыгызны экранда күргән адресларга яза аласыз, без аларга Алла бирсә җавап табарга тырышырбыз. Хәзрәт, алдагы сорау тышкы кыяфәтне нык үзгәртә торган, мәсәлән, төрле төстәге линзалар куллануны шәригать рөхсәт итәме? Минем яшүсмер кызым булар белән соңгы арада бик мавыкты дигән. Җәмәт, сез шундый авыр сорауларын бирәсез. Гомумән, шариатта шундый канун бар, әгәр дә ул алына торган әйбер. Мәсәлән, кызларыбыз бит кулларына төрле ниндер матурлыкны китерәләр дә, аннары юганда алына. Мәсәлән, шул ук линза мәсьәләсе, менә яхшырак күрер өчен, яхшырак күрер өчен мин аны куям икән, яхшырак күрәм, мин аннары аны алам. Шушы алу кую, әгәр дә күземне юкка чыгара икән, битерә, ул вакытта үз-үзеңә зыян китерү. Шул ук минемчә Алла белә, ләкин менә шушы сорауда да нәкъ шул ук әйбер. Әгәр дә менә куеп куюлары зыян китерә икән, ул тыелган, әгәр дә зыяны юк икән, иншалла рөхсәттер. Бу чиракта хәзрәт тагын бер сорау, шундый ук шушы сорауның асылы дип әйтгәндә, мәсәлән, кешенең үз төсе ул яшел төс икән, күз төсе инде, ул анда фиолетовый булсын, башка шәмәхәт төс булсын, кара төстә булсын, ак төстә, бу көндә инде астагфирулла теге кинолардан карап, әллә нинди формадагы линзаларда ясыйлар, менә шундыйларны киергә ярыймы дип сорау бирәләр. Гомумән, үз кыяфәтен, менә үз кыяфәтен, әгәр дә Алла сакласын, нәкъ теге уродство форматында барлыкка килде икән, ул вакытта гына үзгәртү ярый. Башка вакытта кыяфәтне үзгәртергә ярамый. Алай сәнде яшел төсле күз бар икән, линзалында шундый рак төстә гадиерәкне эзләргә кирәк. Чөнки безнең асылыбыз яхшырак күрер өчен генә. Әйе. Инде бу сорауда җавап тапканбыз дип өметләнеп калам. Һәм алдагы сорауга күчәм сезнең рөхсәт белән. Ялгыз әти кешегә кызны ничә яшькә кадәр юындырырга ярый дигән. Кызыклы сорау, бик тә. Гомумән, җәмәгател муслимин әлбәттә юындырганда да барыбер ничектер киенгән халәтендә, шул ук теге гаврәт җирләре әзрәк капланган булсын, шушы 3-4-5 яшькә хатлы дип галимнәребез рөхсәт итә, аннары инде ул үзе юынырга тиеш. Хәзрәт, алдагы сорау инде ул әзрәк кенә эш юнәлешендә, мөселманга циркта акробат булып эшләргә ярыймы дигән. Минемчә, бу чиракта акробат инде ул куркыныч ни бит хезмәт, шулыннан да күз алдына тотып әйтәләрдер. Монда ике мәсьәлә бардыр. Беренчедән, әлбәттә, ул куркыныч, барыбер теге страховкасы, нәрсәләре куелган. Икенчесе кием мәсьәләсе. Кием мәсьәләсе, менә шунда гаврәт җирләре капланган булырга тиеш. Ягъни, хәтта менә хәзерге давырда без бит күрәбез, кайбер кызларыбыз да, яулыклы кызларыбыз да күлмәген кия, ләкин бу күлмәге бармы, юкмы, аны сизеп булмый, чөнки ул бөтен формаларын нителгән, күрсәтелгән, салынып тора, бөтенесе күренә. Алла сакласын. Шунда ук шушы җегетләребезгә дә эшләсә дә, менә шундый җирләрдә, ләкин гаврәт җирләре күренмәсен, капланган булырга тиеш. Һәм әгәр дә ул чын шул ук теге спорт рәвешеннән, башка рәвештән, менә ул безнең гомеребезгә зыян китерә икән, ул вакытта аны бик кулланмау хәерлерәктер. Амин, шулай булсын. Инде шушы сорауга да җавап тапканбыздыр дип уйлыйм. Инде хәзрәт, икенче сорауга күчәм. Әгәр кеше ипләп сөйләшкәнне аңламый икән, аның белән каты аралашырга ярыймы дигән безнең тамашачыбыз. Шундый бер кызыклы сорау. Гомумән, каты итеп аралашу, әгәр дә ул сүгенеп нитү икән, сүгенү ул гына, чөнки Расулыбыз нәрсә ди? Безнең телебез безне җәннәткә дә кертә, безнең телебез безне тамук утларына газапка да кертә. Менә телебездән хәтта катырак әйтә торган сүзләр булса да, алар әдәпле, тәртипле булырга тиеш. Әйе, ачыктан ачык безнең арада бит Wi-Fi юк. Менә сез нәрсә уйлыйсыз, мин аны белмим, мин нәрсә уйлыйм, аны белмим. Бәлки ул аның тырышлыгы, ул үзенчә изгелек кыла
торам дип бәлки безгә булыша, нишләтә, безгә ул бәлки ошамый. Шунда менә утырып сөйләшергә кирәк. Аллаһ Тәала безгә тел биргән бит. Дустым, туганым, матурым, мин сине яратам, син яхшы, нурәхим итеп менә бу эшемә кысылма. Мин үзем аны эшләйм. Әгәр дә кирәк икән, мин үзем сезгә мөрәҗәгать итәм дип менә ашыктан ашык сөйләшү. Бер-берсенә үпкәләтмичә, дәрәҗәсен төшермичә, нишләтмичә. Чөнки мин аңлыйм, сез ихлас күңелдән аны ярдәм итәргә телисез. Ләкин мин үзем аны эшләп карыйм әле, үзем булдырып карыйм әле. Булмаса, аннары хәбәр бирермен дип шулай сөйләшик. Кит син моннан, менә син килгән саен минем эшем бармый, бөтен гынах сиңа, ин гынахлы кеше син дип шулай дәрәҗәсен төшереп итсәк, әлбәттә ул ярамый. Ләкин менә матур итеп сөйләшеп, бездә Wi-Fi юк, аны онытмыйк. Мәсәлән, кемдә булса кешене үгетли ди, мәсәлән, моны эшләргә, теге эшләргә дип инде. Гомумән әнисе булсын, малаен үгетли. Сез әйтмешли, бу чиракта инде ипләп сөйләшеп карый, булай сөйләшеп карый, яки мәсәлән, ике-бер туган абыйлы энеле кеше шулай ипләп сөйләшеп карый, аңламый аны кеше, һаман ничектер теге вакытын бушка сарыф итә. Бу чиракта нәрсә эшләргә? Алдагы сез әйткән мисалга килергәме? Хәзрәт кебек теге 3 тапкыр менеп теге мансыбенга иде. Ул әлбәттә төрле, мәсәлән, гаилә мәсьәләсендә төрле булырга мөмкин. Әниләр дә бик каты, мәсәлән, киленгә бәйләнергә мөмкиннәр. Бәлки берәр апалары бар, кемдер килгәч, бәйләнә, аннан соң тавыш идә чыга. Менә ул вакытта әлбәттә аралашу дигән әйбер, ягъни ул көн сайын аларны күреп сабыр итү дигәнне аңлата алмый. Ул менә аралашу, теге 3 көнгә күбрәк үзәргә ярамый. Мәсәлән, шалтыратып алу, көн сайын кунакка бармасагыз да була. Көн сайын алар да сезгә кунакка килмәсәләр дә була. Менә үзегезнең гаиләгезне, үзегезнең якны саклап, әзрәк, туганым, дустым, әле авырып алды, хәзер бит модный, бөтен сорауга җавап, әзрәк авырыйм, 1-2 атна килмәсәң ярыйдыр инде, сиңа күчмәсен ул ширем дип, шулай берәр сәбәп табып, кешене әзрәк төртеп алыйк. Хәзрәт, алдагы сорау, хәмер сатыла торган җирдә эшләргә ярыймы? Ул бик авыр сорау нәрсәдән? Чөнки әлбәттә без Куранны ачсак, анда катгый рәвештә әйтергә була, юк, бу кешенең мәсәлән бердән-бер эше, башка эш юк. Кризис. Ул үзе генә гаиләне тарта, ашата, нишләтә. Мәсәлән, сатучы булып шул кибетләрдә эшли, кая аракыда сатыла. Мәсәлән, КамАЗда йөри, анарга бер рейста аракы ташырга ниттеләр. Әлбәттә, Расулыбыз әйтә, алар ләгънәт астына керергә мөмкиннәр. Аллаһ Тәаләнең ләгънәт астына. Шуңа күрә менә катгый рәвештә киттем, бетте дип нитмәгез, карагыз. Әгәр дә Аллаһ Тәаләдән сорап, Аллаһ Тәалә сезгә яхшырак урыннарын, хәләл булган урыннарын бирә икән, анда күчү хәерлерәк. Мәсәлән, чыннан да складлар бар, бик зур склад, һәм шунда син склад караучысы гына, һәм каядыр бер пишмакта, мәсәлән, 10 гектар складның, анда бер ничәдер генә өлешендә аракы тора ди. Бу чиракта нәрсә? Ул да гомумән шул ук теге кем алып бара, кем сата, кем эшли, хәтта үстерә һәм заводка алып бара, һәм анардан аракы ясыйлар икән, алар бөтенесе ләгънәт астына. Хәзрәт, мин бит нишлим, мин бит фермер, мин үстерәм, сатып алалар инде, нишлисең, сатам бит инде аларга. Менә үстергән эшендә гынах булырга мөмкин, Алла сакласын. Шуңа күрә менә шундый әйберләрдән сакланыйк, ул мәсьәлә бик актуаль, бик мөһим, ләкин сакланып, нитеп, әгәр дә ки Аллаһ Тәалә хәйле эшләрен, урыннарын бирә икән, ул вакытта гына нитегез. Инде шушы сорауга да җавап тапканбыздыр дип өметләнәм. Инде шушы сорауны биргән кеше дә җавабын алгандыр. Шушы сораудан соң, шушы җаваптан соң ул уйланыр, фикерләнер һәм инде иншалла Аллаһтан сорап, хәерлесен сорап, дуа кылыр. Без дә аңа уңышлар теләп калабыз. Хәзрәт, алдагы сорау, мөселман кешесенә татар концертларына яки стендапларга йөрергә ярыймы? Һәм ахырдан сорау биргән шундый аерым гына, театрга дип. Ул бик авыр, теге шундый авыр сүзләрне, стендап нәрсәләрне мин аңламыйм инде. Мин ахыр заман мулласыдыр, хәйре белән, Аллаһның рәхмәте белән. Ләкин ул әлбәттә бик актуаль. Бик актуаль сорау һәм шул ук театр мәсьәләсе. Әгәр дә алар, менә мәсәлән, безне җыйдылар, бер татар конгрессы җыйган һәм программаны карагач, ахырында безне театрга алып баралар, һәм театрның исеме Мулла. Монда гел муллалар җыелган, имамнар.
Хәзер әйтәм, булар тагын моллалар шундый дип берәр нәрсә куйганнардыр, безне хәзер сүгәрләр дип үземчә борчылып бардым. Анда урыннар җәннәттә булсан, Туфан абыйның пьесасы буенча үз туган авылы турында язган, үзе салган мәчете турында, үз нигез ие турында язган. Шушы ничек яшь шәкерт килә, эшли башлый, бик матур итеп, менә хәзерге хәзрәтләрнең эше ничек икән дип аны куйдылар, күрсәттеләр һәм бик матур чыкты. Алла теләп кабуллардан кылсын, рухлары шат булсын. Шуңа күрә менә әгәр дә файдалы икән, менә тәрбия ягыннан, мәсәлән, шулык берәр мультфильм балаларга куябыз. Хәзерге мультфильмнарда бит төрле бар. Мәсәлән, Аллаһка шөкер, сезнең Хузур каналында бик файдалы мультфильмнар, кайсы балаларны әдәпкә, тәртипкә, ахлакка өйрәтә. Шулык тәртипсез мультфильмнар бар, кайсын карыйсың, нәрсә телиләр микән, нинди тәрбия. Менә теге шулык Ну погодины искә алалар бит, кайчан ул ди, бөтен яшьләрне тәмәке тартырга өйрәткән дип. Менә зыянлы. Шуңа күрә монда концертта түгел, театрда түгел, башка да, ул хәтта өебездә тора торган телевизор менә бу фильтр аша без аны нитәргә тиеш. Әгәр дә анда баруның файдасы икән, мәсәлән, әдәп, ахлакны өйрәнеп кайтабыз. Һәм яхшы эшләргә өйрәнербез. Ул вакытта ярый. Барып гайбәтләрне генә тыңлап кайтсак, анда ничек муллалар шәйниктән аракы эчәләр, шуны күрсәк, башка нәрсәләр әлбәттә ул зыянлы, анда бармау хәерлерәк. Гомумән менә бөтен шулык телевизор радиобызда бөтенесе шулык бер фильтр аша үткәрегез һәр вакыт. Анда инде юкка гына татар концертларына язылмагандыр, чөнки без беләбез, безнең әле татар ул тыйнак, запад, көнбатышка, көнчыгышка карасак, без анда бәлки бүтән төрле картинаны күрәбездер. Уң як кушыда да, сул як кушыда да татарлар тыйнак дип әйткәнлектән, безнең җырларыбыз элегелектән мәгънәле булган, бәлки шул яктан да чыгып әйткәндер, чөнки инде галимнәребез әйтә, мәсәлән, чит ил җырларында, анда хәтта Аллаһ сакласын, шайтанга табына торган җырлар да бар дип әйтәләр бит инде. Инде кеше мәсәлән шуны ишетеп, гомумән бәлки концертка йөрергә ярамый дигән фикер тудырырга мөмкин, әмма әйтмешли, төптән уйларга кирәк. Хәзер бит бүгенге көндә җиңел, нинди генә концерт булмасын, спектакль булмасын, алдан аннотациясын укып була. Карап була, нинди җырчылар килә, без беләбез, малларны белмибез, нинди җырлары була, спектакльдә нинди тамаша була, гаурәт мәсьәләсе бигрәк тә сакланырга тиеш. Мәсәлән, әйткән мулла спектаклендә, әлхәмдүлилләh, мин үзем дә караган бар, анда мәсәлән гаурәт өлкәсе саклана дип әйтик инде. Кайбер спектакльләрдә бүгенге көндә яшь режиссерлар килә, алар инде менә безнең күршеләребез, анда бу якта бит хәзер гомумән иҗат ул ачык дип бер ниндидәген әдәп әхлакка урын калдырмыйча дәштерергә мөмкиндер. Әлбәттә, Аллаһ сакласын, шуңа күрә иншалла без һәрбер әйберне төптән уйлап, Алла бездән разый буламы дип эшләргә тиешбездер. Инде алдагы сораулар: хатын-кызларга пирсинг ясатырга ярыймы? Яраса, кайсы җиргә ясатырга була дигән хәзрәт. Мин моны килмичә укый алмадым, хәзрәт, әмма барбер дә җавап сездән. Мәскәүгә бардык. Метроға төшкәч, каршыма нәрсәдер килә. Кеше дип әйтеп булмый. Бүтән җирдә менә шушы тимерләр, бүтән нәрсә тимер, монда тимер, бүтән җирдә тимер. Бик куркып калдым, субханалла, әйтәм, әле шайтан микән ул? Алла сакласын. Гомумән җәмәгать менә хатын-кыз. Һәм хатын-кыз Аллаһу субханаһу ва тааля аны ничек һәр бер өйгә, һәр бер гаиләгә бер чәчәк форматында яраткан. Без аны сакларга тиешбез. Аны ул һәр вакыт чәчәк атсын дип тырышырга тиешбез. Ул тыйнак булырга тиеш. Мәсәлән, нәрсәдән Аллаһ Тәала безгә әмер бирә, хатын-кыз урамга чыккач, яулык, озын күлмәк, ягъни башка ирләр сезнең хатыныгызга игътибар итмәсеннәр. Кара әле моның 60-ка 90 фигуралар дип, нәрсәләр дип игътибар итмәсеннәр. Нитмәсеннәр. Күз нитмәсен. Менә бер тапшыруда сөйләшкән идек, бер карау гынахы юк. Шулай карап торсаң гынахы. Менә ул мәсьәләсендә менә хатын-кызны Аллаһ Тәала гомумән саклый. Тыйнак булырга тиеш. Шулык Африка гадәте бит. Без күрәбез, шулык Африкада менә хаҗга баргач күрәсең, мусульман кызлар Африкадан килә. Монда кылагы тартылган, анда ниндер тимере куелган, кылагы менә шундый.
Монда да нәрсәдер куелган, ул Африка гадәте. Алар да шулай гадәт кергән. Без татар халкы, мусульман халкы, бездә гомумән ул гадәт юк иде. Шуңа күрә үз-үзенә зиян нитмәсен, чөнки үз-үзеңә зиян китерү ул гомумән гынах, Алла Тәала сакласын. Кайбер кызлар әйтәләр, хәзрәт, менә ирем сорый, шушы пирсикны куярга. Менә хөрмәтле ирләр, сезгә дә үзебездә булган күркәм гадәтләрне карыйк. Менә шул ук сезнең аша ирләргә сорау бирим әле. Менә кайсыгызда, хатыныгызда милли күлмәк бар? Менә без бит татар, колын күтәргән. Милли күлмәк, милли жилет, милли аяк киеме, милли калфак, яулык, кемдә бар? Монда кулларына күтәреп торган бу әйттереп, барысы да бар, әлхәмдүлилләh. Аллаһ разый булсын. Менә сез бердән-бер шундыйдыр. Аллаһның рәхмәте белән, шуңа күрә хөрмәтле ирләр, сез хатыннарыгызга пирсингка акчаны биргәнчә, шушы акчаны алып, хатыныгызны алып, менә берәр ательегә кереп, анарга милли күлмәкне тектерегез. Милли күлмәкне тектерегез, милли яулыкны сатып алыгыз, яхшы гына шәлен сатып алыгыз. Менә безнеңчә мусульманча, татарча булсын иде. Бу африканец гадәтләре безгә кирәкми. Безгә кирәкми. Әлбәттә, ул дин ягыннан гынах дип әйтеп булмый, ләкин үз-үзеңә зиян китерү тыелган, бездә булмаган әйберләр ярамый. Ул шул ук сораулардан, мәсәлән, хәзрәт, менә син бит әйтәсең, пиво гынах, менә монда бит 0 градус дип язылган, монда бит аракы юк, исертми, аны ярыйдыр. Ни юк, ярамый. Аны да ярамый. Нәрсәдән, мәсәлән, Рустам хәзрәт кирде кибеткә, корзина алып, шунда шишәләрен тутыра. Кибеттә тык-тык-тык итеп бара. Түләде, урамга чыкты, пакетик тык-тык-тык итеп бара. Бирегез халал алып бара дип уйларсызмы? Юк. Хәзрәт. Әллә нинди шайтан сезгә вәсвәсә фикерләрен әйтер. Кемдер әле TikTokка яздырып куяр, кемдер нитәр. Менә шуңа күрә җәмәгать, шундый сораулар ул менә кирәкмәгән. Ул башка нәрсәгә ишекне ача. Бүген bir пирсингы, иртәгә 10 пирсингы, аннары 20 пирсингы, аннары телендә нитәр. Ул шик телеңне кистә тик кенә утыр иде. Менә кирәкми ул, кирәкми. Аллаһ субханаһу ва тааля шундый нәрсәне сакласын. Үзебездә булган гадәтләрне күтәрик. Күлмәк, яулык, аяк киемнәрен шуны хатыннарыбызга булдырыйк. Менә бәйрәмнәр килә бит. Бәйрәмгә нәрсә бүләк итим әле дип баш ватмагыз. Менә ательеларга алып барып, шундый матур күлмәкләрне тектерегез. Инде сен шул ук 0 градуслы булган, алкоголь булмаган пиволар турында безнең хөрмәтле тамашачыларыбыз хәләл комитетында җаваплар бар. Аларның сайтларына кирип карый аласыз. Ни өчен алар ярамый? Хәзрәтебез дөрес әйтә. Алар чыннан да безнең динебездә ярамый, алар тыелган. Шуңа күрә инде бу сорауларга да безнең өстәмә сайтлардан кирип җавапларны карый аласыз. Инде кем белә, бәлки киләсе тапшыруларда без әле монда хәләл комитетында берәр кешене чакырып, нәкъ менә шул ашауга багышланган темаларны сөйләшербез. Бүген хәзрәт сезгә иншалла менә соңгы сорау. Бүгенге тапшыруга мин бик тә музыка язарга яратам, миңа моннан тыелырга кирәкме дип язганнар. Минемчә бу очракта шигырен түгел, нәкъ менә көендер инде. Көй мәсьәләсе җәмәгать әлбәттә галимнәр арасында зур хилаф бара. Бар bir төркем галимнәр, кемнәр гомумән тыйган бер көйдә ярамый. Бар төркем галимнәр, кайсылар кайбер көйләр, мәсәлән, милли булган, менә Пәйгамбәрбез саллаллаһу ул бит гарәпләрдән булган, һәм гарәпләрдә менә шушы барабан сугу, өргә өрү, шундый әйберләр бар иде, һәм Расулыбыз аларны тыймый иде. Башка чит милләтләрдән керә торган әйберләрен тыя иде. Шуңа күрә шул яктан караганда, бәлки менә милли булган аны рөхсәттер, ләкин гомумән кайчан без синтезаторларны куеп, нәрсәләрен куеп, галимнәр инде аны бик хупламый. Рөстәм хәзрәт, инде бу сорауга җавап тапканбыз дип өметләнеп калам, һәм үзебезнең тамашачыларыбыз да үзләренә кызыклы булган сорауларга җавапларын тапкандыр. Инде тапмаган булсалар, безнең шушы экранда күргән адресларга яза аласыз. Иншалла без аларны барлап, туплап, хәзрәтләребезгә биребез, һәм шушы студиябызда аларга бергәләп җаваплар табарга тырышырбыз. Бүгенге тапшыруыбызга Рөстәм хәзрәт килгәнегез өчен сезгә чын күңелдән зур рәхмәт әйтәсе килә. Аллаһтан рәхмәте, бәрәкәте булсын. Инде киләсе очрашуларга кадәр дип, ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва
barakatuh дип әйтәбез сезгә. Ва алейкум ассалам ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, без сезнең белән дә саулашабыз. Сезнең белән эфирда имамнан сорык тапшыруы иде. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.